Авыргазы районында яшәүче катын билдәле якташларының шигырьләрен тукымага сигеп халыкка таныту юлын тапкан. Гөлфия Ханнанова башкорт шигъриятен мәңгеләштерүдә сигү аша башкара. Был сираттагы минең эшем үзебезнең авылдагы Биканасова Минера Венеровнаның күңел моңы китабынан башкорт биюе шигыре. Хаклы ялга сыккас катын сигә башлай. Тора-бара уның иҗат имештәре барлыкка килә. Быны атайымдың апаһы эшләгән яшь сагында, кыз сагында. Аны бүгенге көнгә хәтлем бик кадерләп кенә тоттылар. Иң түрдә ине урыны. Беркем дә аны нитмәне, моны кадерен белеп кенә ошо көнгә иткерделәр. Сөнки быга кадер 70-80 ел артыграк әнисек хакланган. Аның сифаты, аның моны материалдары, эше, сифаты шул 70-80 ел элек кеше нисек оста булган, материалдар нисек сифатлы булган, моны ошоны эшләйһем килә ине. Ә беркем дә хәзер өйрәтергә кеше юк ине. Шуның өйрәтергә кеше булмагач, мин аны осып караным да эшләй башланым. Рәшит Назаров иҗады Оҫтабикәнең коллекцияһендә төп урынды алып тора. Сөнки шагыйрь менән улар икеһе лә бер үк авылдан. Әле катын якташының йорт музеен асу хыялы менән яна. Талбазы башкорт гимназияһында моның өчен аерым бүлмәләр бирергә әзерләр. Гөлфия Ханнанова киләсәктә иҗади эшләреннән күргәзмә оештыру нияте менән дә яна.